Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля хайри халкихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Әмма бәгъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Кадерле мөэмин мөселман кардәшләрем, без сезнең белән менә шушы елыбызның икенче аеның видеоязмасын сезгә тәкъдим итәбез. Шушы видеоязмада Безнең мөхтәсибәтнең эшчәнлеге һәм безнең мәдрәсәбезнең эшчәнлеге турында бәян-бәйләм сайлап сезгә әйтеп үтәрбез. Сезнең белән Ринат хәзрәт Ибраһимов. Җиденче февраль көнне Ярдәм мәчетендә республика күләм абыстайлар җыены булып узды. Шушы җыенда иң әүвәл сүзне алды Ярдәм мәчете имамы Рәфис хәзрәт, ул Коръән Коръән укуы белән шушы мәҗлесне башлап җибәрде. Безнең мөхтәсибәттән, Буа мөхтәсибәтеннән дүрт абыстай шушы җыенда катнашты. Иң әүвәл сүзне алды Әдиятуллина Эльмира. Ул безнең абыстайларыбызга, безнең милләт, безнең милләтебезнең асыл ташларын һәм безнең милләтебезнең геройлары турында шәкертләргә шуларны җиткезергә кирәклеге турында аңлатып үтте. Без булдыра торган халык. Мин бу шушы Иван Грозныйга китешле ниләрне нидер. Җәмәгать, Сөембикәне Җегет, татар кешеләре култыклап озатып куйганнар урыс көймәсенә. Татарлар, урыс түгел. Җәмәгать, бөтенесенә анализ ясыйк. Һәм без шушы шушыңа турылыклы булыйк, батыр булыйк, милләтебезне саклыйк, телебезне саклыйк. Бу җыен исеменнән Буа мөхтәсибәте шурасы җитәкчесе Гөллирә Шайдуллина Гөлира ханым Шайдуллина да чыгыш ясады. Тел турындагы мәсьәлә киткән күтәрелә. Без үзебез дә шушылай көчле булып, бердәм булып эшләсәк, булыр, Алла боерса. Шушындый мәҗлесләребез һәрвакытта да булып торсын. Бер-беребезне күрешеп, бер-беребезгә нинди чаралар үткәрелгән, шуларның барысын да күреп торсак, Без эшли алырбыз, Алла бирсә. Алланың рәхмәте яусын. Ул менә шушы җыеннарның никадәр әһәмиятле булуын, аларның киләчәктә дә ешрак булуы турында әйтте. Февраль ае башында Рәсәй ислам университетыннан килгән шәкертләр безнең шәкертләребез белән танышты. Алар үзләренең ислам университетларында үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашты, ничек алар укыйлар һәм безнең дә мәдрәсәбезне карап киттеләр. Шулай ук безнең шәкертләребезгә дә алар дәресләрен бирде. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Алар үзләренең фикерләре белән бүлеште. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Меня зовут Умаров Джуманазар Акрамович. Мы э, по направлению от нашего деканата приехали в Буинское мадресе с целью э, пройти э, педагогическую практику. Э, здесь нам очень, мне очень понравилось. Мадресе хорошая, просмотрел историю давней мадресе. Хотелось бы пожелать мадресе хороших учителей, побольше хороших учителей, побольше учеников, студентов, чтобы э, обучились на Коран хафизов и э, других имам-хатыбов. Э, хотелось бы пожелать студентам терпения, настойчивости э, и помощи от Аллаха. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Гыйнвар аенда Буа мөхтәсибәте белән берлектә Кышлар, Кышларга җимлекне үзең яса дигән акция игълан ителгән иде. Шушы акциядә Буа халкы бик теләп катнаштылар. Һәм шул ук шул бәйге сигезенче февраль көнне тәмам булды. Сигезенче февраль көнне Эльмир хәзрәт Хәсәнов бөтен менә шушы чарада катнашучыларны мәдрәсәдә җыеп, шушы мәдрәсәдә үзләренең аларга карата үзенең вәгазен сөйләде. Сумма әмма бәгъд, барча мактаулар Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә булса иде, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Аллаһы Тәгалә ошбу көннәребезне хәерле, бәрәкәтле көннәрдән булып, Кычатма дип әйтәбез, инде иртәгә безнең җомга көннәре, җомга сәгатьләре булачак, иншаллаһ. Шуңа күрә инде бу көннәрдә инде безнең шундый бер э, матур гадәткә кереп бара. Без инде былтыр э, акция булса, шушы э, кормушкалар ясау буенча быел инде без менә бер конкурс формада ясарга булдык, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Әмма ләкин эш анарда гына түгел, эш ясауда гына түгел, эш шушы конкурсның игълан итүдә түгел, эш менә шушы сезнең балаларның катнашуда. Менә сез катнаштыгыз, җәмгыять эшләрендә катнашу, урысча әйткәндә, общественный эшләрендә катнашу, без дә катнашыйк әле, монда бит инде беренче, икенче урын, өченче урында максат та түгел. Менә монда катнашу иң беренче без беләбез, шуңа күрә инде менә бу катнашу ул һәрвакыт кирәк. Әгәр дә инде кадер игълан ителә икән, ниндидер җәмгыять эшләренә катнашырга, ә бигрәк тә инде балалар белән катнашырга башта бер китерделәр, аннан соң икенче, ике китерделәр, аннан соң өчне, унны. Менә Алла рәхмәте ничә булды инде безнең? 38. 38 менә бу кормушкалар булды. Әле алар просто гына ясау гына түгел, аларны инде матур иттереп, уйлап, фикерләп, каяндыр эзләп, формаларын каяндыр эзләп, ул бит инде җиңел әйбер түгел, ике тактаны ябыштырып, яки инде өч тактаны бер-берсе белән ябыштырып кына, куеп кына түгел, ә бит менә шундый матур кормушкаларны ясау, монда инде дөрестән дә кирәк, үзенә күрә бер фантазиясе кирәк, үзенә күрә бер Теләк кирәк, уйларга, фикерләргә кирәк. Менә шуның белән инде шундый максат ул оештырылган. Инде барыгызга да бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, чөнки инде шушы конкурста катнаштыгыз, катнаштыгыз. Безгә инде без инде бик шатландык, әлхәмдүлилләһ, шундый күп кормушкалар китердегез, әлхәмдүлилләһ. Никадәр безгә үзебезнең шәһәребездә кышларыбызга никадәр булышырга икәнлеген аңлатты. Менә шушы җимлекләр салкын кышларда, салкын бураннарда кышларны начарлыклардан, төрле афәтләрдән саклаячак дигән сүзләрен җиткезде. Шуннан соң бәйге бәйге инде ул дип Илнур Сафиуллин урыннарны әйтергә кереште. Беренче урын Әкият балалар бакчасында тәрбияләнүче Исхакова Камилә алды. Икенче урын Икенче урын ике номер, икенче номерлы лицей Салихова Зилә алды. Өченче урын Вахитов исемдәге исемендәге гимназия укучысы Сафиуллин Ильяс алды. Урын алучылар Буа мөхтәсибәтеннән бүләкләр белән бүләкләнде һәм һәр барчасына да грамоталар бирелде. Кышлар җимлекләре Буа мәдрәсәсе территориясендә һәм дә шулай ук һәрбер мәчет территориясендә эленәчәк. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Инде әлхәмдүлилләһ бүген шундый матур, күркәм, күңелле безнең бәйгебез узды. Әлхәмдүлилләһ шушы Буа мөхтәсибәте белән берлектә яшьләр бүлеге без шушы Үзең җимлекле яса дигән бәйгесен оештырган идек. Әлхәмдүлилләһ, моны бик каты матур, күркәм, берсеннән берсе яхшы, әйбәт җимлекләр ясап китергәннәр иде. Һәм дә бүген шуларның арасыннан беренче, икенче, өченче урыннар һәм дә тагын өч тагын отдельный урын, урын билгеләдек оригинальность өчен һәм алар һәм аларны без матур, күркәм, истәлекле бүләкләр белән тәбрикләдек. Һәм әлхәмдүлилләһ, алга таба да шундый матур, күркәм бәйгеләр оештырырга насыйп итсен иде. Һәм дә шушы агачлар, өч, биш агач, шушы кеше, бер кешене кислород белән тәэмин итеп тора ала. Һәм дә шушы без беләбез, шушы эш бик каты саваплы эштән санала инде. Һәм дә кешеләр өчен дә бик каты зур, файдалы эш дип без ниятләдек инде. Һәм алга таба да, иншалла, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде, шундый матур, күркәм бәйгеләр уздырырга насыйп итсә иде. Шушы безнең Буа районыбызда мөхтәсибәтебез белән һәм шушы яшьләр бүлеге белән бергә эшләп киләбез, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә безгә һәрберебезгә җиңеллек насыйп итә күрсә иде. Ежегодно наша группа «Капитошка» участвует в акции «Покормите птиц зимой». И в этом, в этом году наши дети не остались равнодушными и откликнулись на конкурс, который проводился отделом мусульманской молодежи при Буинском медресе. И наши плоды оказались очень успешными. Э, дети нашей группы заняли, заняли первое место и получили замечательные, прекрасные призы в этой номинации. Э, без Буа районының Буа шәһәренең Светофорик балалар бакчасыннан шушы кышларга җимлек ясау конкурсында катнаштык. Аны Буа мөхтәсибәте мәдрәсәдә оештырдылар. Без бик канәгатьбез. Безнең э, балалар алтау катнашып, бик матур бүләкләр алып кайттылар. Рәхмәт аларга, оештыручыларга. Киләчәктә дә тагын катнашырбыз дип уйлыйбыз. Гыйнвар аенда Буа мөхтәсибәтендә Кышларга ярдәм ит дигән конкурс оештырган иде. 7 февраль көнне конкурска йомгак ясалды. Иң матур ясалган кышлар ашханәләре безнең мәдрәсә эшчеләре һәм шәкертләре белән берлектә мәдрәсә территориясендә эленде. Булачак имамнар Һәм мәдрәсә эшчеләре кышларны ашатырбыз, салкын кышларда аларны азык-төлек белән тәэмин итәрбез дигән теләктә калдылар. Ундүртенче февраль көнне Каенлык авылының мәдәният йортында вәгазь кичәсе булып узды. Без һәрбарчабыз да Аллаһыга рәхмәтле, чөнки бүгенге көндә яшибез, бүгенге көндә Аллаһы Тәгалә безгә саулык, сәламәтлек биреп, шушы көннәрне, шушыны күрергә насыйп бәйләгән. Менә безгә белмәгән әйберләребезне белгәнебез булса да, белгәннәребезне булса да, кабатлаумы, менә безгә шушының өчен җибәрделәр мөхтәсибәттән вәгазь тыңларга, вәгазьне ишетергә. Фәнис хәзрәт Гайнатуллин, Моннан 18 ел менә шушы авылга вәгазь белән килгән идем. Шушы вакыттан бирле күбесе, шушы вакыттан соң күбесе намазга басты, күбесе гыйлем юлына басты, мәдрәсәләргә, мәдрәсәләргә дә дәресләргә килделәр, дип әйтте. Шуның өчен безгә ул, әлбәттә, зур шатлык, дигән сүзләрне ирештерде. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Һәммәгезгә, һәммәбезгә Алла Тәгаләнең чиксез сәламнәре, рәхмәтләре, бәрәкәтләре насыйп булсын. Һәм дә барчабызга да шушы дөньяга Аллаһ Субхану Тәгаләнең рәхмәте илә, Алла Тәгалә барчабызны да кылган. Мөхәммәдне җибәрдек соңгы пиямбәр итеп, бөтен галәмнәр өчен, бөтен халкы өчен, Бөтен өммәт өчен, бөтен милләт өчен. Ләкин инде Адәм галәйһиссәламне шушы сәгатьләребезне, вакытларыбызны, тәүлекләребезне Алла Тәгаләнең рәхмәтендә булып, Алла Тәгаләнең никмәтендә булып, Алла Тәгаләнең бәрәкәтләрендә булып, вакытларыбызны бәрәкәт вакытларын табып килгәннәребезгә һәммәсе Алла Тәгаләнең рәхмәтендә булып, килеп утырганнарыбызга да, катнашканнарыбызга да Хәерле әҗер-савапларны Алла Тәгалә насыйп әйләсә иде. Алла Тәгалә биргән рәхмәтендә яшибез. Алла Тәгалә биргән рәхмәтендә яшибез, бәрәкәтендә яшибез. Мәчеткә килеп, һәм шушы төн белән көндезне аеручы, фасылларны үзгәртүче, яз белән язның вакыты белән, җәй җәй вакыты белән, көз көз вакыты белән, кыш кыш вакыты белән, фәкать бу Тарафлар да, бу үзгәрүләр дә фәкать Алла Тәгаләнең тарафыннан килә. Җилләр исүе дә, болытлар килеп яңгыр явырулар да, кар яуса да, боз яуса да, алар барсы да җир өчен су. Шушы җирнең үсешенә, уңдырышына булыр өчен адәм баласына нәрсә кирәк? Шөкер дигән бер сыйфат кирәк. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әр-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн. Аллаһумма бәллиг саваба ма кури'a фи һазихис сәгатис шәрифәти мин китабикәл кәрими илә әрвахи җәмигыл әмватил мөслимин каффәтән вә гаммәтән хосусан минһум илә әрвахи әкрибаи әлләзинә әзкүрүһүм билисәни. Я Раббым Аллаһы, шушы йортларыбызда укылган кәләме шәрифләребездә хата кимчелекләр булса, үзеңнең киң рәхмәтләрең белән гафу итеп, ялгышларын дөрес итеп кабуллардан кылсаң иде. Шунардан соң. Буада тезелеп килүче мәхәллә, сигезенче мәхәллә имамы Шамил хәзрәт Вәлиуллин залдагыларны исламга өндәде, ислам буенча яшәүнең әһәмияте турында сөйләде. Чара өйлә намазы белән тәмамланды. Унбишенче февраль көнне Кырыксадак авылы мәчетендә вәгазь кичәсе булып узды. Вәгазь кичәсенә Буа мөхтәсибәте вәкилләре дә чакырылган иде. Фәнис хәзрәт Гайнатуллин ислам дине нигезләрендә турында сөйләп үтте. Һәм инде үзебезнең вәгазь кичәләребезне шушы көтеп алынган, билгеләнгән бер вакытка Алла Тәгалә рәхмәтендә кыска булса да бер мәгълүматлар Хәерле хәбәрләр, хәерле сүзләр җиткезергә насыйп әйләсен, Алла Тәгалә рәхмәтендә булыйк. Меңләгән хәдис шәрифләр дә догалар белән, аның шушы әйтелгән сүзләр белән без Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәтендә буларак, Өммәти Мөхәммәдүн нәбийю вә расуле дип әйтәбез. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм соңгы пәйгамбәр буларак, ахырзаман пәйгамбәре буларак, хәтта пәйгамбәр саллаллаһу туганда да, үлгәндә дә әйтте, ахырзаманның башы шуннан булыр диде. Минем беренче дөнья килүем һәм минем дөньядан китүем диде. Әйе, без ахырзаман балалары. Без һәр көн алга барабыз. Ләкин алга барсак та, тешләрем агарса да, гыйбадәттә, иманда, исламда, игелектә, изгелектә яшәргә насыйп кылсын. Барчабызга хәерле тормышлар, хәерле, изге тормышлар насыйп кылып, Алла Тәгаләнең дөньялыктагы биргән никмәтен ахирәттә дә күрергә насыйп әйләсен. Мәчет каршындагы укуларга Гомумән, гыйлемгә ничек омтылырга икәнен, безнең гыйлемгә ничкадәр омтылуның мөһим икәнен аңлатып үтте. Шулай ук безнең Буада, Буабызда тезелеп килүче сигезенче мәхәлләнең имамы Шамил хәзрәт Вәлиуллин да безнең туганлык җепләре турында вәгазь сөйләде. Шуңа мисал иттереп ул Кырсадак авылында яшәүче Халиевлар турында сөйләп үтте. Кырыксадак авылы халкы менә шундый мәҗлесләр, шундый вәгазь кичәләре күбрәк булсын дигән теләктә калды. 21 февраль көнне Кайбыч авылында шулай ук вәгазь кичәсе булып узды. Шушы вәгазь кичәсендә Ринсан үзем авыл халкына ислам диненең кыйммәте турында сөйләп үттем. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле абыйлар, хөрмәтле апалар. Әлхәмдүлилләһ, менә шушы җылы мәчетләребез, мәчетегезгә килдегез. Әлхәмдүлилләһ, сезгә менә шундый ният белән килдегез. Вәгазьне тыңлыйм әле, бераз дин турында белим әле, бераз әҗер эшләп кайтыйм әле. Сезгә шуның өчен Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәрбер атлап килгән адымнарыгыз саен сезгә әҗер-савапларын язып, һәрбер атлап килгән саен адым, һәрбер атлап килгән адымнарыбыз саен сезнең гөнаһларыгызны кичерсен. Инде хәзерге безнең Заманында бик актуаль мәшәкать булып чыга безнең, ул да булса хесетлек. Авыл, авыл җирендә дә бар ул, шәһәр җирендә дә бар. Әгәр дә бераз кеше хәлләнеп китсә инде, яхшырып китсә, башка берәр күршесеннән яхшырак булса, нишлиләр? Хесетлек күрсәтәләр. Русчасы инде аның зависть дигән сүз. Хәсәтлек. Менә ул инде башка кешеләргә дә шул хәсәтлек булса, әгәр дә кеше шул хәсәтлек чыга икән, күрсәтә икән, күз тию мөмкин. Инде безнең ислам динебездә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дә сихер эләккән. Сихер. Менә ул бик начар әйбер. Инде бераз кеше караса да, Әйткәнегез дә бардыр, инде балага да тия, тиегәне бардыр. Бераз карыйлар да, ай нинди матур малай, ай нинди яхшы булган диеп, кешегә күз тия. Күз тия дә кеше нишли башлый? Сырхаулана башлый һәм авырый башлый. Менә инде безгә шушы әйберләр эләкмәсен өчен, менә шунардан сакланыр өчен безгә инде иң әүвәл безгә үзебезнең Динебезгә ябышырга кирәк. Чөнки инде безгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дән килгән безгә ничек иттереп сакланырга кирәк. Хәсәтлек менә күз тию, начар Сихер кагу, кагылу ул инде бар. Динебездә кешеләр арасында ул әйбер бар. Шуның өчен дә иң беренче инде анардан саклану өчен безгә күрсәтергә тиеш без ихласлылык. Инде үзе иблис, Аллаһ Тәгаләнең анарга ләгънәте булсын, үзе иблис әйткән, мин ди, бөтен колларыңны туры юлдан аздырырмын ди. Кемнәрдән кала? Ихлас колларыңнан башка, ди, мин аларга әйбер эшли алмаячакмын, ди. Шулай ук Шамил хәзрәт Вәлиуллин да Ислам дине пакь дин, пакь булырга тырышыйк дигән темага вәгазь сөйләде. Соңыннан шушы вәгазебездә авыл халкы һәрберебезгә дә сораулар биреп, шушы сорауларга үзләренә җавап алдылар. Бисмилләһи-рахмани-рахим. Кеше бу җиргә бер нәрсәсез туа һәм шушы җирдән бер нәрсәсез китеп тә бара. Шушы бер нәрсәсез туу белән бер нәрсәсез китү арасында аның нәрсәсе булырга тиеш? Ахирәткә күчәргә багажы булырга тиеш. Ул күбесе, күп кешеләр багажсыз китеп бара. Менә шушы багажны җыяр өчен ул көне-төне эшли, кешеләр белән тавышка керә, әрләшә, сугыша, бала, байлык җыя һәм дә бер көнне ул байлыгын ташлап китә. Аның нинди байлыгы кала үзенә? Аның ашап эшкәрткән ик, икмәге, ризыгы, байлыгы була, киеп туздырган киеме һәм дә биргән садакасы. Менә шул өч, өч әйбер генә аныкы. Калган җыйган байлыгы, бөтен теге затлы машиналары, квартирлары, бөтенесе кемнәргәдер кала. Шушы Кайбыч авылының мәчетенең имамы Назыйм хәзрәт Һәр, һәрбер авыл халкына да, һәрбер кешегә үзенең рәхмәтләрен җиткезде. Шушы вәгазьгә килгәннәре өчен рәхмәтләр әйтте. Кайбыч авылы үзидарәсе рәисе Абдурахманов Нияз Шакир улы килгән кунакларга үзенең рәхмәтен белдерде. Рәхмәт хәзрәтләргә шулай дип бүгенгесе көнне безнең авылыбызның халкын шушындый үзләренең вәгазьләре белән, үзләренең киңәшләре белән шулай безне шатландырган өчен, действительно, Ә Кайбыч авылы бүгенге көнне теге дин буенча дип әйтим шулай, белем буенча, аңы буенча да Аллага шөкер, без теге пока дин биргән юк шулай бит. Үзебезнең Аллага шөкер имамыбыз бар шулай бит, үзебезнең җирлектә булган һәрбер дини гореф-гадәтләребез шулай бит, инде үтәргә тырышып киләбез бүгенге көнне шартына китереп. Телим барыгызга саулык, сәламәтлек. Исән-сау шулай бит инде авылыбызда матур гына итеп яшик. Минем теләкләрем шул. Буа мөхтәсибәтенең мөселман яшьләре җитәкчесе Илнур Сафиуллин мәчеттән макет ясау буенча конкурс оештырган иде, игълан иткән иде. Иң әүвәл Килдураз авылы иң беренчеләрдән булып мәчетне төзергә тотынды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдү раббил галәмин, вассалату вассаламу галя расулин Мухаммадин ва галя алиһи сахби әҗмәгыйн. Аллаһу Тәгалә хәмде сәналары зур мактаулары булсын. Ана хабиб хатаман нәби Расулыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм аның сахабәләренә Аллаһ рәхмәте, салаватларыбыз ирешсә иде. Һәм инде менә без э, шушы кардан ясалган мәчетебезнең макеты янында басып торабыз. Э, моның инде башлангычы дөрестән дә җыелышта шушындый кардан макет ясарга дигән фикерне әйттеләр. Шуннан соң инде кайтып, монда җомгада без моны э, үзебезнең арага салып уйландык, тикшердек һәм инде әйе, бу уйларга каршы килүчеләр дә булды. Нинди нәрсә инде ул, уенчыкмы ул, ни дим инде. Әмма ләкин инде күбесе риза булдылар. Һәм без инде шушы фикерне, уйларыбызны тормышка ашырырга керештек. Башта инде шушы җирлегә күп киттереп, биек иттереп кар ташыдык. Һәм инде монарга без дөрестән дә колхозның тракторы да кулландык. Чөнки бу тирәдә генә карны җыеп бетереп булмый иде. Шуннан соң инде ул бер атна, ун көн ныгыды. Шуннан соң инде үзебез Көрәкләр белән һәм инде мастер килмилар белән коралланып, шушы э, инде макетны үзебезнең мәчет рәвешенә китерергә тотындык. Шуннан соң мәчетебезне, шуннан соң шәһәребезнең икенче э, мәхәлләсе Госман. мәхәлләсе төзергә башлады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Галәмнәрнең тәрбияче Аллаһ Субхана Тәгалә бездән олуг мактаулары булса иде һәм аның Рәсүле Хәбибе Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелебез түреннән чыккан салават шәрифләребез һәм сәламнәре булса иде. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи бәрәкәтүһ, газиз мөэмин дин кардәшләрем. Без инде менә шушы конкурста катнашырга уйладык. Конкурс инде безнең мөхтәсибәттән әйтелде шушы нәрсә. Бу безнең Татарстан тарихында да инде беренче тапкыр, наверное. Күп кырш бабайлар ясыйлар, снегурочкалар ясыйлар. Но инде менә безнең үзебезнең мәчетнең инде ясаучылар юк әле. Шушы икенче портативы дип атала инде бу мәчетебезнең менә. Шуның өчен менә бу күп халык шатланды бу нәрсәгә, теләп кушылдылар, карап торалар, үтеп китәләр, карточкага төшәләр менә. Бу Аллаһ ризалыгы өчен эшләнгән эш. Алла теләсә инде менә безнең скульпторыбыз монда, бу Мәсгуть хәзрәт инде менә. Шуның өчен шәкерт Мәсгуть, менә инде без инде шатланып шушы эшне башкарып чыктык, әлхәмдүлилләһ, аның әҗер саваплары булырга тиеш, Алла теләсә. Бүгенге көндә дә инде теге ахирәт тормышыбызда да булыр дибез. Потому чөнки бу Аллаһ ризалыгы өчен эшләнгән эш. Буа шәһәренең мәдрәсәсендә без балалар белән балалар бакчасы балалары белән конкурста катнаштык иде. Шул конкурста кайтканда минем кулыма мәчет макетлары ясау дигән конкурсның кәгазе килде. Кәгазе алынды. Һәм без бу кәгазьне кыз, кызга күрсәттем дә, 13 яшьлек кызым белән 8 яшьлек улым, әйдәгез, без дә үзебезнең өебез янында мәчет макеты ясап карыйк әле дигән фикергә килделәр һәм менә мин, минем булышлык белән 13 яшьлек Чулпан һәм 8 яшьлек Булат менә шушындый мәчет макеты ясарга ясап чыктык. Моның өчен безгә өч көн вакыт кирәк булды. Балалар эше, балалар хезмәте. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле җәмәгать, без инде менә э, Бейбил мәчете белән бергә э, җәмәгате белән шундый макет ясарга булдык. Бу безнең Бейбилнең өр яңа бинасы була. Янында төзелә торган Алла бирсә киләчәктә бер 10-20 елдан соң Алла теләсә. Без уйладык инде үзебезнең э, мәчетебезне ясамаска, чып-чыннан, ә баш, башка төрле. Чөнки мин беләм, күбесе ясадылар үз мәчетләрен. Без инде оригинальрак булырга дип, җәмәгатькә тәкъдим иттем, мәтәм, әйдәгез без шундый мәчет ясыйк. Э, киләчәктә бәлки шуны да төзербез. Бу мәчет турында нәрсә әйтмәкче булам мин. Э, монда инде безнең бер манара гына түгел, күреп торасыз. Э, ике манара һәм өченче манара инде безнең арттан менәчәк. Алла теләсә. Һәм өстендә уртасында купол. Безнең макет буенча шулай ул уйланылган инде. Бу конкурс турында минем күзлектән ул бик кирәкле әйбер. Чөнки без бит инде мөселманнар буларак мәчеттә генә бикләнеп утырмыйбыз. Без ничә әйтергә халык белән дә эшлибез бит инде, яшьләребез белән дә. Шушы мәчет ясаган вакытта кардан безнең бик күп яшьләр дә килеп булыштылар, бик ошаттылар. Һәм белә торып инде менә безнең мәчет юл чатында урнашкан бит инде. Һәрбер машина үткән саен бөтенесе таныйлар. Иң беренче шушы мәчеткә карыйлар, аннан инде үзебезнең чынбарлык мәчеткә күз, күз салалар. Менә без бөтен семья белән мәчет ясадылар. Менә монда Алия сами командир менә әнисе. Ну исән сау, менә сез килдегез күрергә, менә төшерергә. Алла рәхмәт яусын. Ясаган мәчетебез бушка түгел инде. Аллага шөкер. Менә бер ике көн тырыштылар бу мәчетне ясарга. Төнлә белән без Тырыштылды. Аллага шөкер. Аннары Менә сез соң инде килгәнсез шул. моны күрергә. Икенче көнгә 6 сәгатьтә. Давид дә әти безне карап торды, тоже тикшереп торды, Көч биреп торды. Көч биреп торды. Әти белән чыгып, монда әти вещь архитектор урынына да вещь үлчәп, үлчәп. Без бу бөтен нәрсәне әлхәмдулилла ясады. Конкурсны Аллага шөкер. ишеткәч, Барсын. теңнә чыгып ясарга ни, өмете Риза теңнә чыгып ни, риза идек инде, теңнә чыгып ясарга. Бик шатландык инде бу конкурсны ишетеп. Тагын шундый конкурслар булсын, мәчетләребез күп ясалсын, гаиләләребез бөтенесе шулай тырышсыннар, авыллар барсы да тырышсыннар. Бик Бик күңелле. күңелле шундый, бик күңелле ясалды бу мәчет. Кайбыч авылы да бер гаилә, шуннан соң Бебел мәчетләре һәрберсе, Бикмурас авылы, Кишерак суы авыллары һәрберсе дә катнашырга үзенең теләкләрен белдерде. 22 гыйнвар көнне шушы мәчетләребезгә, кардан ясалган мәчетләребезгә тәм йомгак куелды. Өйлә намазыннан соң мәдрәсәбездә шушы конкурс йомгаклау буенча чара булып узды. Илмир хәзрәт Хәсәнов менә шушы чара безнең районыбызда, безнең республикабызда бездә генә үтәләчәк, беренче мәртәбә үтәлде. Шушы чара киләчәктә дә күбрәк булсын иде, һәр елны да булсын иде дигән теләктә калды. Катнаштымы? Алты, җиде. Алла рәхмәте, бу бик дөрестән дә бик зур. Моны без беренче безнең булды, игълан ителде. Кормушкалар, тоже анда бик күп катнашучылар булды, әлхәмдүлилләһ. Но монда инде мәчет ул чисто дини булгач, инде җиде ул бик зур, бик зур. Иң беренчедән, шушы конкурс ул чынлап та Буа районы өчен генә түгел, әлбәттә, Татарстанга ул беренче конкурс. Иң беренче шушы конкурсны мин ниятләгән былтыр ясарга инде, әйме. Ләкин без былтыр ясамадык инде аны, нигәдер калды ул бездә. Һәм быел ясаганда да иң беренче шушы конкурсны әле тәкъдим юк иде, әле объявлениесе юк иде. Шушы конкурсны ясыйм дигәндә генә башта сүзләр булды, нәрсәгә инде кеше ясыйм хәзер кардан, кардан туйдылар бит инде. Шушы кем мәчет ясап ятыр инде дип шундый сүзләр күп булды инде. Ләкин барыбер ул конкурсны эксперименталь аша инде ясап карарга ниятләдек һәм әлхәмдулилла безнең килеп чыкты. Һәм шушы Килдураз, иң беренче шушы Килдураз авылы өчен әлхәмдулилла шул хәйрханәткә бик зур рәхмәт. Чөнки без аны шушы имамнар җыелышында без аны тәкъдим иттек һәм иң беренче шушы безнең Кадим хәзрәт үзенең шушы мәхәлләсендә шушы мәчеткә йөрүчеләрне бөтенесен җыеп, алар белән шушы бердәмлекне күрсәтеп, иң мөһиме, шушы матур күркәм мәчет урынына ясап куйдылар. Иң беренчедән, мин барыгызга да рәхмәт әйтмәкче булам. Чөнки бу мероприятие шундый масштабта беренче мәртәбә безнең үтә. Барысы да катнашырга тырышты, барысы да үз хезмәтен күрсәтте. Иң беренчедән, Аллаһ Тәгалә сезгә меңләтә, меңләтә әҗерләр насыйп әйләсен. Чөнки безне ишеттегез, без, безгә дәштегез. Икенчедән, менә һәрбер мәчет арасында Сайларга, беренче урын чыгарырга, икенче, өченче яки номинация җиргә ул дөрестән дә бик җаваплылы һәм авыр иде. Чөнки барыгыз да хезмәт куйдыгыз сез. Әмма ләкин алардан карамастан да инде барыбер һәрбер эшләнгән эшнең дәрәҗәсе, дәрәҗәсе бар. Иң мөһиме Аллаһ Тәгалә тарафында барыгыз, барыгызның да ул беренче урында сез, бөтенегез дә. Шуңа күрә инде менә без Илнур хәзрәт белән киңәшеп, Илмир хәзрәт белән киңәшеп, урыннар билгеләдек, әмма ләкин, әлбәттә, ул безнең генә фикер. Чөнки иң зур дәрәҗә сезгә, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә генә бирәчәк кыямәт көнендә. Шуңа күрә инде хәзер бүләкләргә күчәбез дә. Башлап җибәрикме хәзер? Син аңлат, на нинди нигә нигезләнеп, Ә, да, ага. нәрсәгә нигезләнеп шушы мәчетләрне беренче, икенче, өченче урынга чыктылар? Так, безнең алда номинацияләр бар, шулай бит? Да, да, башта номинацияләр бар, дүрт номинация буенча инде. Сиңа не истәме, Так, ни, мәчетләрне безнең WhatsAppта фотографияләр бар. Тиге карыйсыз килсә, яки ничә әйтергә. Без инде уйланган булмады да безнең. Әңгәмә булмады. Ярай, турнирны башлыйк. Номинация буенча алдан барабыз инде. Так, безнең бүләкләнә Буа мәдрәсәсе. Бу безнең номинация Буа мәдрәсәсе дип була, шулай бит инде? Да, номинация оригинальность. Оригинальность буенча безнең бара беренче ул э, Буа мәдрәсәсе. Так, безнең кем? Буа мәдрәсәсе. Ага. Так, сезне котлыйбыз. Аллаһ Тәгалә разый булсын, меңләтә җәллә насыйп әйләсен. Һәрбер мәчеттән, бар мәчетләр кая бер кеше генә катнашты, кая ике, кая өч, кая дүрт, бик сирәк унбишәр кеше. Бу бар аларда. Так, безнең икенче оригиналь урында бара Кайбыч мәхәлләсе. Кем безнең катнашты? Давай, давай, чык, оялма. Котлыйм сине. Мәчет бик матур иде, балалар ясаганнар иде, андый мәчет. Юк, вообще бу районда алар берләп чыгарган иде, матур шундый мәчет иде. Так, оригиналь номинациясенә безнең хәзер бара. Әниләр мәчете, мәхәллә, бишенче мәчет. О, бу безнең инде, мин инде алам да. Рәхмәт бик зур. Ришат, рәхмәт. Аллаһ разый булсын. Төшәбез. Оригиналь. Э, оригиналь буенча бара безнең Аксу мәхәлләсе. Кем безнең? О, Газиз абый, конечно, конечно. Бик каты зур мәчет, бик тиз вакытта ясадылар аны. Алар вакытында мәчетләр дә күп салдылар. Бу инде стихия дисәң генә инде. Юк, молодцы, бик тырыштыгыз. Хәзер урыннан башлыйбыз инде. Бу барса йөрәге тетрәнәдер инде. Үземнеке тетрәнә, үзе әйткәндә. Мин дә менә хәзер сорадылар фикерне. Мәтәм менә шуларга беренче урын, икенче, өченче калган үзе э, уйлагыз инде. Мин үз фикеремне әйттем. Шуңа күрә өченче урын безнең ала. Э, Госман мәчете, Буа мәхәлләсенең Сахарный мәчете кем безнең катнаша? Ринат. Ага, Ринат хәзрәт. Алар инде икәү, Рамил хәзрәт белән. Котлыйм, Ринат хәзрәт. Рәхмәт. Без инде Бибилда мәчет ясаган вакытта мәйтәм, безнекеләргә кайгырмагыз. Безнеке беренче урын була. Нишләп дип сорыйлар. Мәйтәм, чөнки мине анда куйганнар сайларга дип. Юк, алай булмастан да безнең барысы да бер тигез, чөнки без Аллаһ Тәгалә тарафында барыбыз да бер тигез. Шуңа күрә урыннар билгеләгән, дөрес итеп куйганнар дип инде ачу куып калмагыз. Икенче урында безнең бара Бикмураз авылының мәхәлләсе. Котлыйм, икенче урын бик әйбәт. Алар Килдураздан сыпам ясадылар сразу, да? Әйе. Һәм инде беренче урын безнең Аллага тапшырып, Бебел мәч, әй, Бебел түгел, Безнеке булды икән. Э, Килдураз авылының мәхәлләсе. Котлыйм, беренче урын. Чуть нитмәдем. Ну, значит, иң беренче Монда беренче урынны даже Да, потому что инде ул чуть ли Кремльдән шалтыратмыйлар инде хәзрәт, не знаю, мәчет. Бигрәк. Мәчетегезгә шушы микроволновый пич иншалла. Әлегә менә шулай кеше җыелган. Киләчәктә тагын да күбрәк җыелышкан Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Сезгә рәхмәт бик зур, чын күңелдән әйтәмен. Амин. Алла рәхмәт яусын. Бездән дә кечкенә генә бер ни сүзебез бар. Безнең инде Марат ул бик инде кругом безгә бик зур ярдәмне күрсәтә. Чөнки аның профессия буенча да, үзенең бик зур теләге буенча да шушы изгелеккә бик омтыла инде ул. Шуңа күрә инде без аны һәрвакыт Шамил дә Маратка чаба, Илнур да Маратка чаба, мин дә Маратка чабам. Ул инде үзенең шушы бик сәләте буенча да бик безгә зур ярдәмнәр бирә. Аллаһ Тәгалә разый булсын үзеннән. Бик кечкенә генә үзебездән рәхмәт хатын мөхтәсибәттән тапшырабыз, иншаллаһ. Сәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Соңгы елларда Буа мөхтәсибәтендә актив эш алып баруны җиренә җиткереп үтисез, ислам диненә карата булган ихтыяҗны канәгатьләндерү юнәлешендә зур эш алып барасыз. Безнең белән булуыгызда, бер фикердә булып безнең белән эшләвегезебездә бик нык сөендерә. Алга таба да дин ислам нигезен куәтләп, хәнәфи мәзһәбендә булып, халыкка ислам нигезен таратыгыз. Марат Хәйбуллов җиңүчеләрне атады. Беренче урын Килдураз авылы мәчете, икенче урын Бикмураз авылы мәчете, өченче урын Госман шәһәребезнең Госман мәчете алды. Иң оригиналь иң оригиналь мәчет номинациясендә мәдрәсә, безнең мәдрәсәбез алды. Шуннан соң Бибел мәчете алды. Кайбыч авылы һәм Кишер Аксуы авыллары шушы урыннарга лаек булдылар. Җиңүчеләр кыйммәтле бүләкләр белән бүләкләнде. Чара мул табын артында дәвам итте. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.